Равняйсь. Смирно. Равнение на середину. Уважаемый глава района, юные армейцы Мусульманского района для участия в торжественных мероприятиях, посвященных победе в Великой Отечественной войне, построены готовы. Рапорт дал начальник штаба юноармейцев Сабиров. Здравствуйте, товарищи юноармейцы! Здравствуйте, товарищ глава района! Поздравляю вас с Днем Победы! Ура! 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 Biz soğuş yılı balaları. Oşu yazmış bizne sınagan. Turmuş ağırlığın biz küderip, küp mü sığılsak da sanmagan. Unuturga tilim mümkün tugil. Yaraları kolgan yürekte. Eli de bulsa minim ütkenlerim, düşlerime kirip yürete. Суд приставларынан Müslim rayona bölege. Rayon Мәгариф идарәсе һәм мәктәптән тыш эшләр үзәге. Агромастер җитештерү компаниясе. Гори! Жить! Огонь! Гори! Жить! Огонь! Гори! Жить! Огонь! 77 жыл өтіп те біздің мына фашизм бітмеді. Қазір де башын көтеріп жатыр. Біздің білесіз спецоперация бар. Донбасста, Луганскіде біздің анда қардашларымыз, жігітлеріміз қатысушылар, түйешіп тұрып алған. Бұлай әлі мына біздің көптен түгілгені 3-4 доброволец кетті добровольный сонда қызметтерге. Балалар айтасы келе мына өзіміздің тарихны ұнатмасқа. Менің биятай соғышта қатнашқан кіші, шол 9 майда бигре еске түшә инде. Элек телевизордан соғыш турында киноларны күрсәтәләр иде дә, шунда биятай жылап карыйдыр шуны. Их, былай гына булса иде ул соғыш дип. Ул инде соғышның үзәгендә йөреп кайткан әти иде инде. Инде яңадан соғышлар булмасын, кабатланмасын, булганнары бетсин. Менә мин үзем 2 ел Афганистанда булдым. Соғышның нәрсә икән белән, буйвот белән чыктык, чыкканның да нәрсә икән белән соғышны тамамлап дип чыктык дигәндә без. Еллар таныш булсын. Минем өчен дә бүген икеләтә бәйрәм. Чөнки минем иптәшем Афган сугышында катнашып, мине үзем узатып, 2 ел китеп, каршы алдым. Шуңа күрә мин шуның хәтле ансамбль Сугышчылар инде һәрберебезне, безнең бабаларыбызны, әбиләребезне һәр кеше яны сизгән, без инде аны онытырга тиеш түгел. Үзебезнең балаларыбызга, туганнарыбызга, яшь поколениегә без аны әйтеп торга, аңлатып торга тиеш. Бу хәлләр инде
bir kaçanda bir-birinizle pırçımasın. Mınday kaygılar bir kimde körge yazmasın. Birden Rossiya, bütün Rossiya siyasi partiyasının Müslim Şirketi Bölükçesi bilen birlikte rayondaşlarımızdan soğuş veteranları, tığ hizmetçilerin, barlık Müslim halkın hem kelgen konaklarını bir gününün 77 yıllığı bilen İhlas Nuri'den tebrik ede hem onlarga koytar selamlarını yetkirem. Müslim rayon suda birinci numar kraliçeliğimizde Afgan savaşı hem lokal savaşlar veteranlarının rayon birleşmesi bayram konaklarına her vakit ayazgı kese tınış emin turmuş dileyim. Baradımızdan Müslim rayonuna avul hocalığı hem ozluk müdüresi, Müslim rayonuna devlet veterinariye birleşmesi, statistika bölümü devam eder. Respublika Finanslar Ministerliğine korulan finans büdjet bakansı, Finanslar Ministerliğine Koçtaşlık Departamenti'nin Müslim rayonu sekreteriye bütçesi hizmetkarları ilimiz kılıç bulsun degan dilekte selamlarını yollab qolar. Işlarından okutuşları Müslim Municipal rayonu Mağarib İdaresi, Aykozma Şirketinin mekanismleri, birleşen tındırış, bilimli profesyonel işin var işlerden yola. Meydanımızda bir yaş, vatanperver Müslimliler, Kıyaşkay Balalar Bakşası.
Ала кайдырылган. Атлый белән сүзсез генә, хәбәрсез югалганнар. Фашист тоткынлыгында да рухлары сынмаганнар. Атлый белән горур белән утны суга кичкәннәр. Гомерләрен кызганмыйча җиңү белән иткәннәр. Атлы горур солдат, син һәр вакыт үлемсез. Сугыш кырларында ятып капсаң да син исемсез. Ел сайын үлемсез полкта катнашам. Һәм 3нче ел инде бу. Һәм мин үземне бабаем белән ел сайын чыгам. Аның исеме Галимулла бабай. Ул минем бабайның бабасы булып чыга. Бөек җиңү бәйрәме безнең гаиләбез өчен әлбәттә тарихи бәйрәм. Безнең бабаларыбыз сугышта катнашты. Үзебезнең коллектив белән Мөслим картлар һәм инвалидлар йорты белән шушы бәйрәм чарасының демонстрациясендә катнаштык. Үземнең кызым инде үлемсез полкта катнашты. Әти бабайларның, әнкәйләрнең сугышта катнашуларын искә алыр өчен bütün ветераннарга рәхмәтләрне җиткерер өчен шушы матур бәйрәмдә катнашырга кайттык. Киләчәккә дә тыныч тормышыбыз булсын. Мин бүген һәйкәл янында басып торам. Минем карт бабам сугышта катнашкан килеш, мин аның белән чынлап та горурланам. Алар безне якладылар, алар безгә киләчәк бирделәр. Без алар белән горурланабыз, biz аларны онытмыйбыз. 77 ел вакыт үтсә дә, әлеге бәйрәмнең тантанасы, әлеге бәйрәмнең кадере бер кашанда югалмый. Чөнки елдан-ел безнең инде әлеге бәйрәмдә катнашучы сугыш ветераннарыбыз, тыл ветераннары кими бара. Районыбызда да менә бердән-бер сугыш ветераны ул инде Салих абый Госманов Байык авылында яши. Әле без берничә көнлек кенә шушы авылга барып, хөрмәтле ветераныбызны хөрмәтләп, аны тәбрикләп кайттык. Бүгенге киләчәк буын әлеге бәйрәмнең кадерен, әлеге бәйрәмнең шушындый зур югалтулар бәрабәренә яулап алынганын онытмасын иде. Кышлар да бер шулай таралалар. Сау булынды туган уябыз. Уфукларга карап ышар өчен иңнәрдә без канат тоябыз. Зур yollarga bizni çıkardın sen, Күңелләргә бирдең омтылыш. Соңгы кыңгырау булсын беренчесе. Син каршыла безне, зур тормыш. Москва. Передаем важное правительственное сообщение. Граждане и гражданки Советского Союза, сегодня в 4 часа утра, без всякого объявления войны, началась Великая Отечественная война советского народа против немецко-фашистских захватчиков. Күлле дөнья, соңгы тапкыр кояш балкыды. Таң атмады бүген, таң атмады. Алды җирне сугыш ялкыны. Үлем килде җир шарына. Кояш баткан ягыннан. Ватан өчен юлга кирде. Сабантуй мәйданыннан, Сабантуй мәйданыннан. До свидания, мальчики, мальчики.
постарайтесь вернуться назад. Нет, не прячьте вы, будьте высокими, не жалейте ни пуль, ни гранат, и себя не щадите вы, и все-таки постарайтесь вернуться назад. Вы наплюйте на сплетников, девочки, мы сведем с ними счеты потом. Пусть болтают, что верить вам не во что, найдете войной наугад. До свидания, мальчики, мальчики, постарайтесь вернуться назад. Dehşetli o yılda, enkeyge büyük ağır şaklarda. Gitkensin erkeyim soğuşka, tuası balamını yaklarga. Min üstem, minin de zor buldum. Enkeyim de hazır kartaydı. Koytmadın erkeyim, kurmadın. İlinde tınıştağın atkanına. Min turam kabrin yanında, boşkayım büyük tüben eğilgen, mermer taş heykelge yazılgan, etkeyim, sen geroy deyilgen. On dedem, etkeyimin bugün, sen bir yan tırmıştan tayıp alma, gerekse birermin gımırımdan, kızganman, ilimden, halkımdan. Siz birgen bu güzel turmuşunu, göz karasıday biz saklıyız. Dünyada barlık il halkına, tınışlık kadrin davlıyız. Суғыш. Меңлеген балаларға ятимлік башысы кетірді. Бәхітлі балашақ yılların ұрлады. Бүгін де көплері яу қырыннан қайтмаған әткейлерін сағынып яши. Білем егін, сенің жырларыңда көп еліңе сүйу якынлық. Тик әйт, ауыр соғыш жылында сен көрсеттің нендей батырлық. Сен бастың мұсафқа қиынлық,
Кайгы йөгөң илең тартканда, кыйынлыкта күренә кыюлык, ил батырына сыный батканда. Тоткарырмы ялыну, елаулар, тоткыр итсә дошман йөрәкне. Уңа алмас ләкин богаулар, кылыч йөртә белгән беләкне. Батыр үлә, үлмәс ат алып, батырлыклар белән макталып, исемең калсын, үзең үлсәң дә, тарихларда укып ятларлык. Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Этот день победы порохом пропах. Это праздник сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День победы, день победы, день победы. Бәйрәм тәбрикләүләрен җиткерү өчен сүз Мөслим муниципаль район башлыгы Альберт Роберт улы Хуҗинга бирелә. Рәхим итегез. Җиңү көне безнең иң якты һәм иң изге кадерле бәйрәм. Тарих битләренә коточкыч газаплары, шиксез югалтулары белән кирип калган сугыш сөрүме илебезнең бер генә гаиләсендә читләп узмаган.
улларын, ирләрен, әтиләрен югалтқан аналарның, хатыннарның, балаларның кайгы хәсрәте йөрәкләргә мәңгелеккә уелды. Сугыш яралары гомерлеккә төзәлмәс җәрәхәт салды. Ләкин батыр йөрәкле ил халкы биек җиңүгә ышаныч белән яшәде. Җиңү гаять зур курбаннар бәрабәренә яуланды. Бу авыр елларда безнең районда 8 меңнән артык кеше сугышка алынып, аларның 5 меңнән артыгы яу кырында ятып калды, хәбәрсез югалды. Тылда булганнар да үз-үзләренә аямыйча, армый-талмый тырыш хезмәт куеп, җиңү көнен якынайттылар. Кадерле ветераннарыбыз, сезнең тормышыгыз ватанга тугрылык, туган илебезгә фидакар хезмәт итү һәм ихтияр көче үрнәге. Сез барыгыз да җиңүчеләр буына. Яу кырында һәлак булган һәм безнең арабыздан киткән райондашларны 1 минутлык тынлык белән искә алырга чакырам. Hürmetli Татарстанлылар, мөслимләр, кадерле фронтовиклар һәм туз хезмәтчеләре. Сезне бүтән халык бәйрәме җиңү көне уңайыннан чын йөрәктән тәбрик итәм. 77 ел элек күп милләтле Совет халкы бөек ватан сугышында кешелекнең мәрхәмәтсез дошманы фашизмны тартар итте. 1945 елның 9 май кичендә тарихта иң вахшатлы, иң конкурс кешелексез сугышның тәмамлануын, бик озак көтелгән тынычлык урнашуын белдереп, ватаныбызның күгендә җиңү салюты яңгырады. Havadagı yıldızlarını batımara tutarırga, bik soğanı kaç kilde gelir cırlaşıp otururga. Dudek, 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 dudek yürüyeceğimizler, iş yürüyüşüne kilde gelir yaşlı güzlerimizler. Parmağına türkü kırgan kılıdan şikay ezebelen, Süyganımını hatırı kalgan oyna baykan sözü bilen. Kılma yürüme dönüle batılı yokunu kaldırır, vardır mina bulasın yürüme yürek yandırır. Kılma yürüme dönüle batılı yokunu kaldırır, batılı yokunu kaldırıp yürüme